Әлфия апа, менә бәрәңге җир вакытта җиттеме? Ничек бу ел уңышлар сөйләгез әле? Бәрәңгеләр башта бик куркытты инде, яңгырлар булмады. Яңгырлар булмагач бәрәңге булмаса куркыттык. Аллага шөкер, менә бәрәңгеләребез булды. Яңгыр соңгы вакытта гына яуды, башта яумады бит инде. Өметләребез акланды инде. Бәрәңгене бакчасын гомумән ничек эшкәрттегез? Бакчаны үзебезнең малай эшкәрткәндә кичкенә трактор бар инде. Шуның белән утырдык. Су калавын инде ул трактор белән су калады. Үзебезнең трактор инде барса да. Төбендә шул кичкенә трактор белән иде. Үзләре ясадылар араны. Тракторны. Бакчага ашламалармы, навозмы кертәсезме? Ничек? Быелларда бер нәрсә дә кертмәдек. 1-2 ел буга инде керткән идек. Шопия. Җире ничек соң, яхшымы җире? Җир әйбәт, менә йомшак бит. Кантары юк, ниге юк. Быел бик йомшак булды. Инде менә эссе көннәрдә кайбер кеше менә суда сипте бит инде, сез ничек алай? Юк, сулар сипмәдек. Безнең монда җырак та бит су сибәргә. Менә бу якта яшелсәләр күп, аларга сибәргә дә күп әле. Инде бәрәңгене авырулардан ничек сакладыгыз? Бәрәңгене шул агулап утыртканда. Престижме соң инде ул, белмәм нәрсә икән. Аннары бетән берничә әйтмәдек. Корт чыкмады. Соңгы вакытта гына корт чыга башлады аннары. Теге кортның агудан шуны беткән булгандыр инде. Ие, шул вакытта. Корт барлыкка килгәч, нишләдегез, җыеп йөрдегезме кортны? Безнең ул җыярлык булмады, соңгы вакытта гына чыкты. Менә алыр вакыт җиткәндә, әнә башта бердә булмады корт. Менә шул ишәгеләр, чүпләре булды, аларны җыйгаладык инде. Бетән алай ни чыкмады бакчага. Калай биргәне булды бәрәңгене. Сез елда шушы менә бакчаны утыртасыз инде бөтен җиренә? Ие, былтыр яртылашында чөгендер ие. Икенче ел Алла бирсә, менә яртылаш кабак утыртырбыз без. Кабак быел менә бу якта я. Малларга көн саен шуны турап бирәбез. Бузауларга, куярга. Бәрәңгене елда бер төрле сортлар утыртасызмы, ничегрәк? Мин аны сортларын аерып әйтә алмыйм инде. Төрлечә кешедән дә алып алыштырып утыртабыз инде, әзрәк симән алышсын дип. Ак бәрәңге дә бар, кызыл да бар. Бар, менә агы да әйбәт быел, кызыл да гына әйбәт булды. Былтыр кызылы андый булмаган иде. Быел әнә иртә кызыллары да. Әмма былтыр белән чагыштырганда узган ел ничек ие? Бәрәңге узган ел була юк булмады бәрәңге. Узган ел җирдә кантарлырак булды безнең. Быел йомшак бит. Җирдә яңа әйбәт. Яңгырлар яудымы соң, ничек сезнең якларда? Яңгыр соңгы вакытларда гына булды. Быел яумады. Бәрәңгене утырткач та, чәчәк атканнарда яңгыр булмады. Монда бакчага, менә бакчада күрәм, оныкларыгыз да, балаларыгызмы бу, сөйләгез әле кемнәр? Безнең 2 кызыбыз бар, 1 малаебыз. Бу инде малаебызның балалары. 5 онук. 4 кызыем, менә әле генә 1 малай булды бәхеткә. 10нчы онугыбыз туды инде, Аллага шөкер. 1нче онугыбыз Казанда скорый помощьта эшли инде, укып чыкты. Менә 10нчысына 4 ай була. Балаларыгыз булышырга кайтты, оныкларыгыз. Без бергә торабыз. Монда бергә ие. Малай, 1 малай инде, ул башкача китмәде. Берәү генә бит. Бергә торып ятабыз шулай итеп. Алар эшли инде эшләрне. Мин хәзер әби, өйдә генә күбрәк. Бәрәңгене елда менә бер вакытта утыртасыз, бер вакытта аласызмы? Төрлечә була инде. Шул апрель аенда утыртыла инде барыбер. Быел 18 апрельдә апрель яңгыш әйтәм, майда утырттык. Былтыр августта алып бетергән идек, быел менә сентябрьгә калды. Шул бер атна 10 көн шулчама аерма була инде барыбер. Шундай. Бәрәңгенең өстен бер атна элек шапкан идегезме, ничек? Бәрәңгене 1-4 көн бар инде шапканга. Әзрәк кипшерсен дип әйтеп тоттык та, менә бүген тракторсыз да. Шул иттереп шүпләп бетердек, Аллага шөкер. Бәрәңгене баштан кипкәндер әле бәрәңгеме, җилләгәндер бераз. Ие, башта җилләтәбез инде, сразу гына түгел. Анарсын айырып тутырасыз инде. Ие, менә 3 төрлегә, симәнәгә, ирегә, вагына 3 айырып шүпләбез. Аны вагын ни малларыбыз күп, малларга инде алары симәнәсе тора, иресе тагы үзебезгә, туганнарга бирәбез. Ул инде малларыгыз күпме, нәрсәләр бар? Безнең бер сыерыбыз бар, бузауларыбыз хайран. Барысын да үзегез карыйсыз.
İyi. Ne malaylar. Babay barılar inip biz boşup kana yürüyoruz. Бәрәңге менә узган ел бераз әзрәк булды дидегез. Җиттеме соң Jite гомумән? verenge. Jite verengeler. Jitmegene kiliste bula. Indi var or iski verengeni malga şattık. Kibitten aldık ernada. İkinci. Bunlar bizimizkin kazanançı. Бәрәңгеләрне кайда саклыйсыз? Bizim patval var. Patvalda. Идән астында. Yani sonda neydi? Kirgen kuttan yorunu var karatargan sonda. İde tüve. Ага, Buran базларда yaptığına турымы? kirgen yok. Patvalda bütün iyidir. Yeşil seyreder sonda. Verenge de sonda ide yok bizim ende. Яхшы сакланамы соң ничек? Рәхмәт. Anam da aslında kuvvet veriydi. Hayat şundan süper tutarıyor. Sen gato bereni şüklete ve şuna ite. Şüklete ne? Şimdi sesin şüklete. Vahın sesin. Andimin de jüriye bari apeti yok mu bu? Şey sen konser kıla bir tane sana. Отлично. Замечательно.